Bilgiler bizge mühimmi? Tarixta һәм хәзерге тормышта әлбәттә милли, мәдәни символлар бик мөһим. Алар кешеләр өчен кадерле һәм әгәр дә утышлы булса, ничектер кешеләрнең көндәлек тормышына кирип китәләр. Һәм алар менә шушы символларга таянып, хәтта уйлыйлар ки милләт, дин ул менә шушы символлар белән бәйле дип тә әйтеп була. Мәсәлән, менә ислам динендә без әйтәбез манаралар, я булмаса ярым ай, я башка менә шундый тышкы символлар, кыяфәтләр. Аларның һәрберсенең әлбәттә үз тарихы бар. Һәм бу галимнәрнең эше менә шушы символларның тарихын язу, сөйләү, аңлату һәм рефлексия ясау. Ни өчен? Чөнки бер яктан символларның булуы шәп, бөтенләй бернинди репертуар булмаса, аны бәлки уйлап чыгарырга да кирәк булыр иде. Әмма дә ләкин әлбәттә безнең Аллага шөкер ислам тарихы бар, татар халкының үз тарихы бар һәм шушы тарихлар эчендә төрле булган элекке вакытта булсынмы ул кием белән бәйле, булсынмы ул фикри, сияси, икътисади символлар, алар безнең телебездә әйтмешле түмән төрле. Аларның төрле ниләре бар инде, типлары һәм мисаллары. Һәм һәр тарихта булган шикелле менә шушы символларның да килеп чыгуы да һәм югалуы ихтималы бар. Ихтималы гына түгел, ул табигый хәл. Шуңа күрә менә безнең халыкта яшь чиракта менә ничектер шундый моңлы караш киң таралган безнең нигә, безнең яшәешебезгә, безнең тормышыбызга. Гел ничектер менә шундый төшкән кайф белән әйтергә, безнең милләт ул бит инде я йоклый, я үлеп киткәндер. Һәм ничектер менә шилтә итеп, я хәзерге вакыткама, киләчәккәме, вот элек яхшырак булган, хәзер инде инкыраз. Бөтен нәрсә югалып бара. Югалып бара, әмма дә ләкин үлеп китү ул милләтнең бер сыйфаты. Югалуы ул табигый бер канун, бәлки бөтенләй шушы менә мәдәни, матди, мәгънәви элементлар, әйберләр, символлар, алар бөтенләй эзсез югалмыйдыр. Алар ниндидер яңа күренешләргә юл бирә. Һәм шунысы мөһим. Бәлки ләббәйк дип әйтеп, киресенчә элеккеге булган әйберләр яңа формаларын алсын. Менә шунысын да бер яктан күрәсе килә, икенче яктан бәлки галимнәр тарафыннан гына түгел, гомумән менә татарлар тарафыннан кирәк ничектер бу күзлек аша үзебезгә карарга. Ничектер кабул итәргә менә бу табигый нәрсәләрне. Кеше дә бит шулай ук менә бу дөньяга килә, аның шәҗәрәсе бар, аның әти-әниләре, аның үткәне дә бар һәм киләчәге әлбәттә. Кеше үсә, белем ала, аннары вакыты җиткәч бу дөньяны ташлап китә. Һәм менә бу дөньяда элек булган күренешләр, алар әлбәттә ничек булган, шул шәкелдә безнең дәвребезгә барып җитмәгән. Алар үзгәрә. Һәм шушы үзгәрешне югалып китүендә Аллаһ Тәгаләдән килгән бер рәхмәт, бер изгелек буларак кабул итәргә тиешле дип уйлыйм. Шуңа күрә Совет Шураннан булсынмы символлар, Совет Шурана хәтлек булган ниндидер күренешләр. Аларның хакыйкый бердән-бер шулар гына дөрес итеп кына кабул итү дөрес түгел әлбәттә. Аларның үз вакытлары булган, хәзерге вакытта яңа дәврдә алга таба яңа форматлар, бәлки яңа символлар да кирәк булачак. Һәм алар өчен яңа тел,
да кирәк. Мин хәзер әйтмим теге рус теле, инглиз теле, кытай теле турында әйтмим. Мин әйтәм, ничек итеп моны шушы яңа күренешләрне тасвирларга. Хассатан махсус рәвештә татар телендә. Чөнки әгәр дә без әйтәбез икән, без мусульманнар, татарлар, безнең телебез моны шушы яңа формаларны изләп табуда бик шундый менә утышлы, йомшак һәм килешле булырга тиеш. Теге бер урында, бер дәврдә катып калган түгел, һәм ниндидер менә шушындый моңлы, башка кешеләргә, башка күренешләргә үпкә саклаган җәмгыять буларак түгел. Әмма ләкин шушы менә табигатьне һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән әмерләрне кабул итеп, яңадан яңа форматларны, телне тасвирлау усулларын эзләп табуга әзер булган шундый җәмгыять һәм агым һәм халык дип әйтәм. Кем ул татар? Татар мәдәнияте, ислам дине, ул асылда дәгъват. Нәрсә ул? Минем фикеремдә, татар милләте ул халык түгел. Ул хәтта кешеләр дә түгел. Татар милләте ул фикер. Ул идея дип әйтим татарча. Ул чакыру. Син үзең татар булып калырга гына тиеш түгел. Син башка кешеләрне чакырырга тиеш. Башкалар татар булып китәргә тиешләр. Һәм тарихта да шулай булган. Әгәр дә без барыбызның да менә хәзерге вакытта татар булган кешеләрне тикшерсәк, алар ортында әйтәләр бит инде, урыс ортында теге эзләп карасаң, анда татар. Алар гына түгел, татарны карасаң әйбәтләп, аның артында Мари чыга, аның артында Сарт чыга, үзбәкләр чыга, таҗиклар чыга, Урта Азия халыклары. Алар гына булмаса, бәлки тагын да тирәнрәк башка илләрдән килүчеләр дә бар, әлбәттә. Һәм шәҗәрәләр шуны күрсәтә. Ничек итеп элек вакытта менә шушы халыклар, шушы кешеләр, шушы төрле мәдәният әһелләре барысы да татар булып киткән. Һәм хәзерге вакытта барысы да әйтәләр, без татарлар. Безнең телебез татар, безнең динебез ислам, безнең уртак ниндидер мәдәниятебез бар. Ничек итеп менә шушы ноктага без килеп җиттек. Бу бит инде элек вакытта төрле нәрсәләр булган. Менә минемчә көч нәрсәдә, көч ул төрлелектә, диндә түгел, бәлки динне аңлау ягында төрлелек, тел эчендә төрлелек, төрле диалектлар, төрле сүзләр, төрле караш, ниме? Һәм дөрес итеп аларны матур итеп куллану, кешеләргә утышлы итеп, килешле итеп, һәм менә шушы дәгъват көче. Башкаларга аңлату, саклау түгел, менә саклау, без яшь очракта әйтәм бит инде тасвирлау теле. Татар милләте турында сөйләшкән вакытта без яшь әйтәбез саклау мәсьәләсе, име? Телне саклау мәсьәләсе, милләтне саклау мәсьәләсе, анда тагын нәрсәдер саклау мәсьәләсе. Яшь очракта мин менә шушы сүзгә шулай итеп җавап бирәм. Иң яхшы саклау урыны ул зират. Телисез икән телне сакларга, милләтне сакларга, ул вакытта аны җирләргә кирәк. Әйдәгез, җаназа укыйбыз та, ул сакланачак. Анда кабер ташында куйсак, язып, менә шушы урында татар теле, татар милләте. Әгәр дә без телибез икән, безнең татар мәдәниятебезнең үсешен һәм алга таба баруын, әлбәттә, яңа символлар, яңа продуктлар, яңа әйберләр, яңа фикерләр. Бөтенләй хәзерге вакытта ниндидер сәйер булган, хәтта без күз алдына да китерә алмаган күренешләр барлыкка килергә тиеш һәм татар буларак кабул ителергә тиеш алга таба. Хәзердән башлап, менә шушындый агымда. Мин ул яклы. Минем өчен мин саклаудан ваз кичәм. Мин татар телен сакламыйм. Мин татар телен үзем өчен үстерәм һәм башкаларга да үстерергә киңәш итәм. Һәм аларны шуңа чакырам. Бу әлбәттә ислам принципы, ислам нигезе. Югыйсә,
безнең бернинди тарихыбыз булмаган булыр иде. Ислам диненең тарихы да булмас иде, әгәр дә безнең иң беренче урында пәйгамбәребезнең гасырда ук саклау мәсьәләсе беренче планда торса. Ничек итеп менә кешеләр ислам диненә кирип киткән булырлар дөнья күләмендә. Шулай татар тарихы белән, татар мәдәнияте белән. Менә шушы киң караш, төрөллекне үз иченә алу, башкаларны җәлеп итү, башкаларны сөйләштерү, башкаларның йөрәкләрен, күңелләрен яктырту, шунда ут салу. Бу өчен татар фәлсәфәсе, чын татарлыгы дип шунда мин ышанам. Мәчет вазифасы. Гарәпләрдә шундый сүз бар. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты, үз урыны. Име? Шуңа күрә мәчетләрдә булган, гомумән ислам динендә булган символларга килгәндә, монда контексттан күп нәрсә тора. Нинди максат? Нәрсә без телибез? Һәм ничек итеп без башкалар белән килешәбез? Нинди монда вазгыять? Әлбәттә, хикмәтле итеп, хикмәт белән эш итәргә кирәк. Һәм бар урыннар, бар вазгыятьләр кайда кирәкми, менә шушындый ашык рәвештә наражон дип әйтимме, заһиран менә шулай күрсәтергә, менә шундый карагыз, күрегез, менә ислам дине, шуннан кеше киресенчә куркырга да мөмкин хәзерге вазгыятьтә. Хәтта башка милләт вәкилләре генә түгел, безнекеләр дә, менә без шуны бик ашык күрәбез бит Россиядә. Безнең татарлар, безнең мусульманнарыбыз карыйлар безнең койшак кыланышларыбызга. Һәм аптырап әйтәләр, юк, мин анда бармыйм, чөнки бераз сәеррәк менә анда булган күренешләр. Һәм әлбәттә бу чынбарлык һәм бу дөрес тә. Әгәр дә бераз теге артыгы белән җибәрсәң, яхшы ният белән, әлбәттә. Аның нәтиҗәсе яхшы булмаска да мөмкин. Шуңа күрә хикмәт белән эш итәргә кирәк. Кайбер очракта менә башка илләрдә минем күргәнем бар. Бәлки тышкы кыяфәттән дә ул урын ислам символларын алып бармый һәм күрсәтми дә гади кешегә. Хәтта туристка да ул билгеле түгел, менә бу урын ислам белән бәйле. Әмма дә ләкин шәһәр мөхитендә бу урын зур роль уйнарга мөмкин. Белгән кешегә. Яки менә шәһәр эчендә булган килешүләр, аралашулар менә бу урын белән нык бәйле. Һәм менә бу урында бик тә теге утышлы һәм ничектер һәрбер кешегә ихтирам белән караган вот шундый шәкел, рәвеш. Һәм монда кирәкми кычкырып йөрергә. Мин вот шундый тарикатының нисе дип. Бар рәвешләр, бар максатлар кашан киресенчә кешеләр телиләр визуаль менә күренү ягыннан күрсәтергә. Менә шәһәрдә яки башка бер урында вот мусульманнарның урыны бар, күренсен. Бу бик мөһим анда. Мәсәлән, сияси якта. Чөнки без аннары әйтә алабыз, менә бу шәһәр, ул татар шәһәре, мусульман шәһәре дип. Бу сәясәт, әлбәттә. Теге гел шәһәр контекстында менә шушындый символлар белән эш итү, ул әлбәттә сәясәт. Һәм әлбәттә бу килешү нигезендә, бу ниндидер теге төрле акторлар белән эш итү нәтиҗәсе. Кемдер сиңа рөхсәт итә, кемдер изли юлларын. Әмма дә ләкин әгәр дә бу мәсьәләгә киңрәк итеп карасак, яшь очракта без һаман да теге элеккеге формаларга ябышып утырабыз. Менә шулай ук менә мәчетләрне төзү мәсьәләсендә. Бәлки мин популяр булмаган бер фикерне әйтәм. Яшь очракта мәчетләрне күп итеп төзү ул шундый авыр мәсьәлә. Бер катлы гына түгел.
Чөнки аның бит икътисади ягы да бар. Һәм еш очракта, әгәр дә хөкүмәттән һәм бойлардан, хәлле кешеләрдән, мәхәлләдән ярдәм булмаса, бу мәчет кемнеңки? Аның бит бизнес модели дә булырга тиеш. Еш очракта без ничектер менә ул якны уйлап бетермибез. Менә 90-нчы елларда, 2000-нчы елларда авылларда да бик күп мәчетләр төзелде. Анда кешеләр баручылар гомумән бармы? Ул символ буларак, шулай ук, символ бит. Символ буларак ул бәлки үз ролен уйный. Авылны узганда күрәсең, бу татар авылы икән, анда мәчет бар. Әмма ләкин символдан тыш, бәлки аның иҗтимагый әһәмияте шуның кадәр генә. Мин әйтмим, кирәкми мәчетләрне төзергә. Әмма гарәпләр әйтмешле, һәр нәрсәнең үз вакыты һәм үз урыны. Шәһәрләрдә дә шулай ук. Хәзерге вакытта без чынлыкта күп зарланабыз. Менә мусульманнарга гыйлем җитми. Мусульманнарда шундый проектлар җитеп бетми. Әгәр дә бу бит инде ислам принципы, исраф булмасын. Мәчетләргә бирү ул әлбәттә исраф түгел. Әмма ләкин монда да хикмәт булырга тиеш. Менә аз булган ресурслар белән без әйтә алмыйбыз, мусульмандар бик күп шиксез менә ресурслар, нәрсә теләсәң дә эшли аласың. Әлбәттә алай түгел. Һәрбер кешенең, һәрбер өммәтенең ресурсы шикләнгән. Вакыты белән дә, акчасы белән дә, көче белән дә. Һәм менә шушы булган ресурсларны ничек итеп, дөрес итеп кулланырга. Һәм аннан нәтиҗәсе дә садакату җария буларак, даими, дәвамлы булган садака рәвешендә ничек итеп аны кулланырга. Без бу дөньядан киткәннән соң да аның файдасы башка кешеләргә һәм үзебезгә тисен дип. Бу зур мәсьәлә. Һәм ул әлбәттә мәчетләр белән генә бәйле түгел. Мәчетләрдә булырга тиеш, әмма ләкин аннан тыш урамга чыгып кешеләрне чакырырга кирәк. Һәм үзебезне тәрбияләргә кирәк. Аның өчен һичшиксез ресурс кирәк. Юкса әйтәбез, менә без Аллаһ юлында шуны төзедек тә, аннары ресурслар бер нәрсәгә дә калмаган. Алай гына түгел. Төзелгән биналар өчен дә даими рәвештә бирергә кирәк. Аннары сорау туа. Кем? Аннары яңадан рәнҗибез, әйтәбез, мусульманнар бирми, син асылда ук ниндидер нәрсә булса да уйладыңмы? Алдан системаны. Ничек итеп ул җәмгыятьтә эшләргә тиеш? Нәрсәнең элементы булырга тиеш ул? Ниндидер аерым изгелек эшләү генә түгел, башка менә җәмгыятьтә булган элементлар белән ниндидер интизам, бәйләнеш бармы, юкмы анда? Менә шушы мәсьәлә ул бик зур мәсьәлә, бигрәк тә шәһәр контекстында. Мәчетләр генә булмаса нинди формат? Белем мәдрәсәдә генә булмаса нинди формат? Онлайнда булса башка юлларны уйласаң, һәм әлбәттә кем аны сөйләргә тиеш? Аның тышкы кыяфәте, аның теле, аның месседжы, аның фикре ниндирәк булырга тиеш, утышлы булсын өчен, яшьләрне җәлеп итер өчен һәм төрле милләт вәкилләрен татарлыкка һәм ислам диненә тартыр өчен. Мин нык торам менә шушы фикердә. Безгә саклау турында уйларга кирәкме? Аллаһ Тәала әгәр дә әмер итсә, бәлки әмер иткәндер тәкъдирдә, татар халкы югалырга тиеш. Без нәрсә генә эшләмәсәк тә, изе дә калмаячак. Менә Коръән Кәримдә күпме халыклар турында сүз әйтелә, алар юк булганнар. Хәтта изе дә калмаган. Археологлар аларны казып чыгара алмыйлар. Шуңа күрә саклау ул мәгънәсезлек. Ислам динендә саклау ул бар, әмма ләкин иң беренче урында кыйммәтләр саклансын. Һәм кыйммәтләр ул дәгъват аша. Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах беренче урында булырга тиеш. Һичшиксез. Исламда музыкага урын бармы? Мин үзем Себер татармын. Һәм минем кайбер туганнарым 20-нче гасыр башында ук Себердән Төркиягә барып, анда урнашканнар. Мухаҗирлар булганнар. Һәм
узак еллар дәвамында мин үз туганнарымны шунда эзләп табып, алар белән аралаштым. Һәм алардан Бахшат агай Кылынч, шундый кеше бар иде. Шундый бик ихтирамлы бер зат, инде хәзер ул мархум. Мин аңа музыка мәсьәләсен күтәргән вакытта, менә шундый шелтә түгел инде, шундый сорау биргән идем. Ничек итеп мәйтәм, сез диндә һәм гармошка алып уйныйсыз, гел ничектер аннан шундый менә шигырьләр, назымнар, сүзләр кызык ниндидер шундый менә кызу шундый әйберләр чыгадыр даими рәвештә. Ул менә утыра, син аның белән аралашасың, ул шишмә киби. Аннан менә ташып тора. Татарлыгы да, мусульманлыгы да. Һәм аны аерып булмый. Ул бер әйбер. Һәм бик акыллы кеше, бик тагын да хикмәт менә мәсьәләсе. Ул миңа шулай җавап кайтарган. Безнең халыкта ди, безнең тарихта, безнең яшәешебездә мәдәният белән динне аерып булмый. Алар бер бөтен. Алар бер әйбер. Һәм менә шушы өлкән буын миңа мәсәлән шундый үрнәк күрсәттеләр. Ихлас, ышану, аларның телләреннән Аллаһ сүзе төшмәгән бер кашанда. Гел алар искә төшерәләр иде. Зикр. Татар телендә кәпләшеп. Шул ук вакытта менә шушы теге татар халкының рухи киңлеге һәм күңелле булуы гел менә көндәлек тормышында ул булган. Менә бу кешеләр белән миңа мәсәлән гел күңелле иде. Менә мин уйлыйм, хәтта менә татар мәдәниятендә күңел сүзе бик зур роль уйный. Ул менә үзәктә күңел. Һәм күңелдә, чынлап та күңелдә без әйтәбез, кешенең күңелендә иман бар. Һәм шулай ук әйтәбез күңелле, күңелле булып китте. Анда музыка уйнагач, сөйләшеп киткәч. Күңел ул менә шундый урын, ул бит метафизик урын. Әйтеп булмый, менә кайда кешенең тәнендә күңел ул. Ул йөрәк түгел, йөрәк ул икенче төрле. Күңел ул үз эченә ала исламны да, ул үз эченә ала милләтне дә. Һәм әгәр дә берсесе булмаса, инде мин әйтмим теге начар дип. Әмма дә ләкин мин үз гомеремдә шундый кешеләрне күрдем, кайсыларында менә шушы бердәмлек ул шундый табигый рәвештә берләштерелгән. Хәтта ки минем дә шуларга карап шундый кеше буласым килә дип, шундый ният барлыкка килә. Шуннан да, әгәр дә шын татарлык турында сүз алып барылса һәм мусульманнарда булган ихласлык, шундый менә мөэмин дәрәҗәсенә ирешү, ул шундыйрак буладыр инде. Күңелдә исламны һәм милләтне берләштерү, аларны бер итеп кабул итү. Аның эчендә әлбәттә сүз осталыгы, музыка, хикмәтле фикер һәм шигърият булсынмы, әдәбият булсынмы, ул гел булган. Аларны инкар итеп булмый. Һәм мин үз балаларыма, мәсәлән, шундыйрак рәвештә аңлатырга тырышам. Минемчә, шунда матурлык, шунда йомшаклык һәм хикмәт тә бар. Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте булса шуңа. Серләрне ачарга кирәкме? Галим буларак, мин безнең тарихыбызны ничек бар шулай кабул итәргә тырышам. Сихер булсынмы анда, ниндидер сәер күренешләр булсынмы, кешеләр арасында булган аралашу нишкәлекләре, мәхәббәт, Аллаһ Тәгалә белән булган бәйләнешләр, аның катлаулыгын ничек мин күрәм аларны кул язмаларда. Шул рәвештә киңлектә үз киңлеге белән, үз катлаулыгы белән укучыларга тәкъдим итәргә тырышам. Һәм сораулар куеп.
Ничек итеп менә шулар турында уйларга була, нинди тасвирлау телен кулланып була менә шушы күренешләрне аңлатыр өчен. Менә мин күптән түгел Үзбекстанда булып алдым, Ташкент шәһәрендә. Һәм күп кенә безнең дусларыбыз белән аралашып, кул язмаларны укып, алардан шундый сүз өйрәндем. Үзбәкләрдә шундый макал бар. Фальшыга ышанма, фальсыз йөрмә. Татарча әйтәләр багучы күрәзәче дип, ниме? Сихерчеләргә ышанма, сихерсез йөрмә. Шундыйрак рәвештә тәрҗемә итеп була. Шул ук вакытта бер җөмлә эчендә эшләмә һәм эшлә дигән әмер бар. Минемчә, бу капма-каршылык ул ислам фикерендә күп нәрсәне аңлата безгә. Әлбәттә, күп кенә кеше әйтергә мөмкин, берсен генә сайларга кирәк. Ниме? Теге әмер бар икән, бер килеш без аны теге ничек вот язылган, шулай аңларга тиешбез. Калганнары алайса бул батыл, ул дөрес түгел, ул хата. Әмма дә ләкин еш очракта менә мондый теге бер яклы аңлатулар белән ярга китеп булмый. Бәлки ул һәрбер кеше өчен түгел, теге гавами халыкка ул кирәк тә түгел. Катлаулыкны аңлауга тырышу. Әмма дә ләкин мин тарихчы буларак, минем максатым шунда. Төрле вариантларны, төрле карашларны менә шушындый капма-каршылыкта аңлау һәм менә шушы феноменнарга, шушы күренешләргә килешле бер тасвирлау сүзләрен эзләп табу. Һәм аңлаешлы итеп, мин ышанам, аңлаешлы итеп хәзерге кешеләргә җиткерү. Без бит инде сөйләшәбез теге элеккеге тарихи символлар турында, элеккеге тарихи милләт, дин формалары. Алар да элек төрле булган. Һәм бәлки капма-каршы да булырга мөмкин. Альтернатив формалар, альтернатив сценарийлар булып алган. Алар булган. Менә шуларны кабул итеп, мин әйтмим, хәзер дә шулай кирәк. Ниндидер сәер мисалларны тарихтан аларга, мәхәббәт белән бәйле булсынмы, яки сихер белән бәйле булсынмы. Әгәр дә кеше ышанмый икән, әгәр дә кеше әйтә икән, бу дөрес түгел тегесе, дөрес. Әмма дә ләкин тарихта булган бит ул. Һәм бу элеккеге булган хәлләрне төгәлрәк аңлар өчен бу өйрәнүләр мөһим. Һәм ул мөһим элеккеге кешеләрнең дөньяга карашын аңлар өчен беренче урында. Шуңа күрә мин тарихчы буларак теге ниндидер сәер хайп ясар өчен гына нәрсәдер эзләп табып күрсәтмим. Мин тырышам асылда элеккеге кешеләрнең дөньяга карашын аңларга һәм үзебезгә мөмкин кадәр якынрак итеп аны кабул итәргә. Аңлаешлы булсын. Чөнки төп мәсьәлә монда без үзебезнең тарихыбызны аңламыйбыз, белсәк тә. Ирак тарихын гына түгел, якын булган тарихын без аңламыйбыз. Менә шушы аңлау мәсьәләсен шешу юлында мин төрле мисалларны эзләп табарга тырышам. Махсус түгел, алар үзләре килә. Анда эзләп теге казыны бутырырга кирәкми, хәтта ул менә ачык бөтен җирдә бар. Бераз киңрәк итеп карасаң, әлбәттә ул бар. Файдасыз садака буламы? Минемчә, татар мәдәнияте, татар тарихы ул садакату җария принцибына нигезләнгән. Ягъни дәвамлы булган, узак елларга җиткән садака. Ул булсын файдалы белем, безнең балаларыбыз ниндидер кешеләргә, җәмгыятькә кирәкле булган биналар, оешмалар һәм башкалар. Ничек итеп менә шушы принципка тугры буларга, нәрсәгә игътибар итәргә дигән сорау туарга мөмкин. Ерак китәсе түгел. Һәрберебезнең балаларыбыз бар. Һәрберебезнең якында кешеләр бар.
Һәрберебезгә без дәгъват кыла алабыз, һәрберебезгә кирәкле сүз, кирәкле гамәл, эш эшли алабыз, әйтә алабыз, ярдәм итә алабыз. Хәзерге вакытта мөмкинлекләр киң, төрле һәм алар монда. Интернет безнең тормышыбызны җиңеләйтте һәм күп мөмкинлекләр булдырды. Шуңа күрә мин киңәш итә алмыйм кешеләргә, шуны эшләгез, тегесен эшләгез дип. Әмма ләкин минем фикеремдә белемнән дә кадерлерәк нәрсә юк бу дөньяда. Белем һичшиксез без бу дөньядан китсәк тә ул кала. Файдалы, чын мәгънәдә файдалы белем булса, ул кешеләр арасында таралыр, ул кешеләргә файдалы булыр, ул ахирәттә дә ышанабыз. Мизанда кадерле, мөһим булачак дип. Шуңа күрә мин чакырыр идем үземне һәм хәзерге вакытта мине тыңлаучыларны белемгә игътибар итәргә, укытучыларга игътибар итәргә. Чөнки ул беркайчан да югалмаячак. Ул бик кадерле булган юнәлеш һәм беренче әлбәттә үзебезгә якын булган кешеләргә, балаларыбызга, туганнарыбызга белем өйрәтү, белем бирү. Үзебездә белем булмаса, укытучыларны яллап, бер тиен садака буларак укытучыларга бирергә, устазларга ярдәм итәргә. Кеше белмәстән, мактанмастан, менә шушы эшләрне алып барырга. Әйтәбез икән, безгә татар теле кадерле. Бик әйбәт. Уйыштырыгыз анда конкурсларны татар теле белән бәйле. Үз исемен яшереп, кешеләргә белдермичә. Менә бу кичкенә бер мисал. Мәсәлән, һәм ул әлбәттә бер бу садаканың бер мисалы булырга мөмкин. Чөнки балалар өйрәнә, алар гомер буе менә шушы белем белән яшәячәк. Сез бер тапкыр эшләгән яки даими рәвештә эшләгән изгелекне алар гомер буе аны алып барачак. Коръәнне ятлау урыннары бар. Бар урыннар кайда дөньяви белемнәрне кешеләр алалар. Шуларга ярдәм итү, шуларда катнашу, үзеңдә булган белемнәр белән башка кешеләр белән ортаклашу, ул да садака. Ул да дәвамлы булырга мөмкин. İçtimai оешмалар заманы үттеме? Татар мәдәниятының һәм халкының киләчәге булсын өчен безгә һичшиксез яңа институтлар һәм яңа эш форматлары кирәк. Институтлар дигәндә ул өйрәнү үзәкләре генә түгел, гомумән нинди генә өлешләрне, нинди генә юнәлешләрне алмасак, без бер төрле шәкелгә, бер төрле карашка ияләштек инде. Хәзер инде шушындый менә чын мәгънәдә иҗади фикер йөртү бик тә кирәк. Ихтияҗыбыз зур. Нинди формалар безнең милләтебез аларга мөмкин? Менә бу сорау көн кадагында. Һәм бу сорауга әлбәттә яшьләребез һәм киләчәк буыннарыбыз шушы сорауга җавап бирергә тиешле. Һәм безнең әти-әни буларак сыйфатта безнең әлбәттә вазифабыз балаларга аңлату һәм балаларны әзерләү. Шул шәкелдә алар элеккегә генә түгел, тарихка гына түгел, ябышып утырып гына түгел, менә аларда менә шушы иҗади илһам булырга тиеш. Киң караш һәм дәгъват, башкаларны чакыру. Шуңа нигезләнеп, һичшиксез мин ышанам, минем иманым камил, яңа форматлар, яңа идеялар, яңа фикерләр туачак. Һәм татар мәдәнияте ул алга таба да үсәчәк. Яңа исемнәрне биреп, яңа иҗади формаларны алып һәм дөньяга таратып. Киләчәктә бүленәбезме? Уфа шәһәренә килгәндә, Уфа татарларына килгәндә, әлбәттә, һәрбер урынның үзенчәлеге бар. Әмма ләкин шунысын әйтергә кирәк,
Безнең халыкта менә шундый менә теге бер җиргә ябышу булмаса иде. Чөнки менә әйтеп бит инде киң караш һәм төрлелекне кабул итү. Шунда безнең көчебез. Себер татары булсынмы, Казан татары булсынмы, Ташкент татары, Финляндия татары, Кытай татары. Барыбызның уртак нигезе, уртак телебез, уртак фикеребез булса кирәк. Һәм менә бүленү һәм ниндидер теге менә аермаларны зур итеп күрү ул һичшиксез файдага түгел. Шуңа күрә менә бу капма-каршы буларак кабул ителмәсен. Бер ук вакытта бердән бер тулы безнең татар мәдәнияте һәм татар халкы. Шул ук вакытта ул эшендә төрле. Нинди генә урыннан килүчеләр булмасын. Мин яны шул ук әйберне мин кул язмада күрәм, анда телләр бәйләнеше менә шулай. Нинди генә урыннан ул булмасын. Табыл шәһәреннән булсынмы ул, Нижгар якларыннан булсынмы ул, Астраханнан булсынмы. Бөтенесе татарныкы, әмма ләкин эшендә төмән төрле. Ни өчен төрлелек турында мин ассызыклап әйтеп әйтәм? Чөнки әлбәттә элекеге миграциялар, элекеге халыкларның формалашу мәсьәләсе, ул бер урында булган аермаларны югары итеп күрүгә урын бирми, яки алар чынлыкта бик мөһим түгел. Аермалар бар. Әмма ләкин ничек итеп без, әгәр дә без моны шушы аермаларга чынлап та игътибар итсәк, безнең бер нинди халкыбыз да калмаячак, безнең тарихыбыз да калмаячак, безнең бер нәрсәсе дә калмаячак. Шул мәгънәдә саклау була. Ул вакытта һәрбер авылның, һәрбер гаиләнең аерым тарихы булачак, һәрбер аерым кешенең. Һәм аннан әлбәттә бер нәрсә дә үстереп булмый. Анда хикмәт юк. Менә шушы карашта. Хикмәт бердәмлектә һәм төрлелектә, бер ук урында. Фальшыга ышанма, фальсыз йөрмә.